Пенза өлкәсе Алиева авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Абдрашитова Халида Хамидулловна бүген алтын 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән безнең тапшыру аркылы аны якыннары, яраткан тормыш иптәше Дәүләтша, Ахмировлар гаиләсе, кызы Гөлнур, кияве Илдус, оныклары Айрат һәм Аиша, Абдрашитовлар гаиләсе, улы Рөстәм, килене Әлфия ихластан котлап җылы теләкләрен юллыйлар. 50 ел элек 4 кыз бала арасыннан иң өлкәне булып минем хатыным дөньяга туган. Мәктәпне тәмамлап ул тегүче һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын үз һөнәре белән бәйли. Гаиләбезне корып җибәргәч, иң төп вазифасы аның татлы балаларыбызны үстереп, гаилә учагын саклау булды. Һәм кадерлем бу вазифаны җиренә җиткереп башкара алды. Кадерлем минем, һәр чак аңлый белүче, кирәк чакта гафу итә белүче ярты җаным минем. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә кавыштык. Тормышыбызны ямьләндереп балаларыбыз туды. Инде менә ничә еллар кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, иреңне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син минем гел җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган чәчәгем син, йылдыз кебек күз нурында. Тау битендә шелтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гел җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә бәйрәм. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Әникай, әбикай, син безнең кояшыбыз. Син безгә үз җылыңны биреп, ягымлы сүзләрең белән гел күңелебезне юатасың. Әнкәй, әткәй белән безне үстереп, барыбызга да белем бирергә ярдәм итеп, туйларыбызны да уйнап, олы тормыш юлына чыгардың. Сиңа кунакка кайтканда без һәр вакыт шул кадәр шатлыклы карашыңны күреп, үзебез дә бәхеткә күмеләбез. Син безне каршы алырга чабып чыгасың, яныңнан безгә дип пешергән тәмле ашларыңның исе чыга. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Синнән якынрак кеше безнең өчен юк. Раббым, озак кына безнең туган йортыбызда утлар янсын. Әнкәй, һәр көн үзеңә изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга таба да шатлыкта, куанычта, бәхеттә яшәргә язсын сиңа. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәше шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Хөрмәтле Халида Хамидулловна, юбилеегез мөбарәк булсын. Балалыкларыгызның бар җылысын татып, алда да яшәсәгез иде. Бәхетле булыгыз.
Yumushda uğranan deli türden iyiyim Aldığında başıyım Mayağım senim inim Yine yaktı kıyaşım Yine nazlı gülkeyim Yine yakın kışımsın En iyiyim canımsın Yine yaktı kıyaşım Yine nazlı gülkeyim Yine yakın kışımsın En iyiyim canımsın Tu sepeci